Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга кайбер темалар турында кыскача. 54-нче татар гимназиясын карадылар. Уку процессы һәм 13-нче балалар сәнгать мәктәбе коллективы белән таныштылар. Чолыга эш сәфәре белән Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов килде. 11 елдан соң тарихи вакыйга Чолыга метеор төште. Чолыга эш визиты белән Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов килде. Шәһәр мэры белән бергә алар төзекләндерелгән 54-нче татар гимназиясын карадылар. Уку процессы белән таныштылар, укучылар белән сөйләштеләр һәм милли көрәш карадылар. Шулай ук 13-нче балалар сәнгать мәктәбе коллективы белән таныштылар. Тулырак алдагы минутларда. Масштаблы капиталь ремонт нәтиҗәсендә 54-нче гимназияны танып булмый. Мәгариф учреждениесендә подвалдан алып түбәгә кадәр бар нәрсә үзгәрә. Түбә ябу, сантехника, бизәү эшләре башкарылган, инженерлык челтәрләре алыштырылган. Контроль эшләнде, гардероблар, раздевалкалар, холларыбыз, беренче этаждан алып 4нче этажга хәтле барысы да һәм инде бөтен баскычлар, дәрес хезмәт кабинетлары менә системалар, җылыту системалар, су системалар, челтәрләр барысы да алышылган. Гимназия Чолда рейтинги югары уку учреждениеләрнең берсе бирдә балаларны милли рухта тәрбияләүгә җитди игътибар бирәләр. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов укучыларның иминлеге һәм туклану темасына да аерым тукталды. Бүгенге көндә тулысынча балаларны безнең ашатырга, тукландырырга мөмкинлегебез бар. Ашатуда тыгызлык юкмы? Безнең беренче тәнәфестән соң ашый башлыйлар, икенче тәнәфестән соң, өченче тәнәфестән соң, дүртенче тәнәфестән соң, шуңа күрә андый проблемабыз юк. Инде агызлык юк анда. Юк, Марат, шуңа күрә 54-нче гимназиядә 700-дән артык укучы белем ала. Бирдә барысы да милли колорит белән эшләнгән. Халкыбызда матур йолалар бар. Юл шикрәйгә кунактай. Үзгәрешләр актлар залына да кагылды. Бүген 54-нче гимназия укучылары кунаклар өчен яңартылган сәхнәдә спектакль күрсәттеләр. Республика Дәүләт Советы рәисе урынбасары укучыларның дәресләрендә дә булды. Аларның яңа уку елына әзерлеген бәяләргә өлгерде. 54-нче гимназия белән бер бинада 13-нче балалар сәнгать мәктәбе урнашкан. Онда да капиталь ремонт ясалган. Мәктәптә 800-дән артык бала хореография, фортепиано, скрипка, баян, театр сәнгате, изо һәм башка юнәлешләр буенча белем ала. Без барлык балалар, ата-аналар, укытучылар исеменнән капиталь ремонт өчен зур рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Безнең бинабыз яңарды, матурайды һәм без тагы да зуррак энтузиазм белән эшләрбез һәм зур-зур дәрәҗәләр яуларбыз. Әлбәттә инде безгә эшләр өчен укучыларыбыз результатлары булсын өчен безгә инструментлар да кирәк булыр иде. Әгәр дә алар булса, без бик шат булыр идек. Биредә чыннан да эштәлек, милли эштәлек, билемдә дә, тәрбиядә дә, балалар белән аралашкан вакытта да, менә музыка белеме бирә торган музыка мәктәбенең эштәлегендә дә миңа бик шады. Биредә чыннан да исеме җисеменә туры килә. Һәм әлеге менә бинага капиталь төзекләндерү үткәрү минемчә ул ниндидер буш хезмәт түгел. Эшләр яшьләр һәм балалар милли проекты кысаларында башкарылган. Ул үсеп килүче буынны укыту һәм һәр яклап үсеше өчен уңайлы һәм заманча шартлар тудыруга юнәлдерелгән. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Тарихи вакыйга метеор 2020 теплоходы республиканың 4 шәһәре буйлап сынау рейсын башкарды. Елга транспорты Чистай, Түбән-Кама һәм Алабугада булды. Автошәһәр исә су маршрутының соңгы ноктасы булды. Бу соңгы 11 елда Чолы пристаненә тукталган беренче судно. Сәфәр турында беренче тәэсирләр безнең камерага да эләкте. Метеор соңгы 11 елда Чолыга килгән беренче судно Муса Җәлил теплоходы Чистайдан Чолыга кадәр сынау рейсын башкарды. Автошәһәрдә беренче пассажирларны ипи-туз, чәкчә һәм җырлар белән каршы алдылар. Город ветров, город мечты, сбывшихся снов, город, который построили мы, наши челны. Теплоходның беренче пассажирлары, туристлар оешмалары һәм масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре булды. Алар сәфәрдән алган тәэсирләре белән уртаклашты. Понравилась поездка, очень быстро доехали, все хорошо, никаких проблем, ничего не было, все отлично. Сиденья удобные, угощения были, надеемся, что транспорт начнет курсировать постоянным маршрутом. Сегодня многие, кто приехал из других городов, тоже радовались тому, что у нас появилась вот такая возможность друг с другом
общаться еще и с помощью вот такого водного транспорта. Су транспорта тулы рейсны 3 сағат ішінде башқара. Я думаю, это необходимо как бы и для туристов, и для пассажиров. Раньше же бегали метеоры и пользовались очень спросом большим. Загрузка была постоянной. Просто это все как бы немножко подзабыли. Сейчас вот восстанавливается. Маршрут Чистайдан Шолыға қадар 3 рейстан иртен, күндіз һәм кешке рейслардан тұрашақ. Якынча расписание бойынша бірінші рейс 2026 елның 1 майында күтіле. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Иң тәмле һәм файдалы Камчатка улдыгы һәм балыгы диңгезнең затлы ризыкларын турыдан-туры еракын чыгыштан туңдырылмаган килеш самолетларда китерәләр. Шуңа күрә барлык үзекләре дә саклана. Ләкин ашыгырга кирәк. Шулда ярминкә күргәзмә 13 сентябрьгә кадәр Green сәүдә үзәгендә эшләячәк. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Шикарная икра, отборная, зернистая, слабосоленая. Обратите внимание, прям зернышко к зернышку, новый улов. Камчаткадан тәмле кызыл улды кишләрдә 35 төрдән артык балык бар. Майлы балык, тунец, омуль һәм Сөләйман балыкларының патшабикәсе Чавыча. Барысы да Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсендә. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Это дикая рыба, не выращенная, очень вкусная. Буквально 1-2 бутербродика энергии хватит на целый день. Балык үтә күренмәле чиста сулыкларда тотылган, яңагына туңдырылган, ассызлы, кайнар һәм салкын ысул белән ысланган диңгез бүләкләрен сатып алырга мөмкин. Ул бары тик җимеш агачлары утыны төтенендә генә аслана. Чавыча, белорыбицу мы всегда покупаем. Икру вот сегодня купили для внука. Очень любит. Рыбка очень вкусная, мне нравится. Чавыча, всегда свеженькая. Дети приезжают, угощение на стол. Замечательно. Даими сатып алучылар Камчатка балыгын һәм улдыгын үзләренең туганнарына һәм дусларына тәкъдим итә. Бу инде халык тарафыннан югары сыйфатны тону булып тора. Посоветовал брат, говорит, здесь вот хорошую рыбу продают, из-за этого пришла сюда. Сейчас к бабушке еду, и ее хочу угостить. Пришел первый раз. Думаю, что буду доволен, потому что цены очень хорошие. Камчатка балыгы һәм улдыгы 13 сентябрьгә кадәр Green сәүдә үзәгендә 1 катта эшләячәк. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Популярный блогер, набравший сотни миллионов просмотров, Влад Алмазов приглашает на шоу для всей семьи «Иллюзионист». 5 октября концертный зал Сары Садыковой. Набережные Челны. Билеты в кассе или на сайте bileton.ru. Крутые фокусы ждут вас. 6+.